Hayırlı кен muhterem televizor караучылар. Атнанның иң матур, иң изге көнендә сезнең белән туры эфирдә мин Назым Сәфәров булырмын. Игелек кылда суга салды безнең халык. Бүгенге кунагыбыз да шундыйлардан. Яхшылык эшли дә оныта. Табигать кануны буенча аның да яхшылыклары үзенә әйләнеп кайта. Шуңадыр аның барлык эшләре дә уңышлар белән тәмамлана. Аны хөрмәт итәләр, яраталар, аңа киңәш табышка киләләр, язганнарын укып баралар. Аның белән сөйләшү бүген дә күпләребезгә яшәү көче бирер. Күпләребезнең өмет чаткысы уятыр. Ровиля Шомиль кызы Шайдуллина Мурат 1949 елның 25 февралендә Теләши районының Олан авылында дөньяга килә. 8 еллык мәктәпне тәмамлаганнан соң Казанга килеп, ашчылар әзерли торган училищега укырга керә. Бер үк вакытта кичләрен урта мәктәптә укуын да дәвам итә. Производствода эшләп тәҗрибә туплаганнан соң үз эшен булдыра. Бүген ул Казандагы рестораннар һәм кафелар хуҗасы. Алалар һәм балалар өчен иҗат ителгән күп санлы китаплар авторы. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Ире Шамил белән бер кыз һәм бер ул үстергәннәр. Хәерле көн Рәүлә ханым. Хәерле көн, Назым әфәнде. Вакыт табып студиягә килү өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Шуннан сорауны мен шуннан башлыйсым килә. Менә сезне белмәгән кеше сирәктер, телевизордан күреп тә, ишетеп тә, укып та дигәндә име? Сез бик күп кешеләргә ярдәм иткән кеше буларак та беләләр сезне. Ләкин мине авылда бер тормыш күргән әби миңа булай дип әйткән иде заманында. Улым, син алай бик еш ярдәм итү ягын карама, чөнки ярдәм алучы кеше синең ярдәмеңә күнеп, ул шулай булырга тиеш дип уйлап башларга мөмкин дип. Менә сез дә үзегез ярдәм иткән кешеләргә ярдәм белән бозам дип курыкмыйсызмы кай вакытта? Назым әфәнде, бит инде менә бездә шулай әйтелә, бит инде син кешегә ярдәм иткәнче син аңарга кармак бир. Үзе балыгын тотсын да, үзе шулай туйдырсын дип әйтә. Менә мин кечкенәдән шулай үскән инде, безнең кешегә минем ярдәм итәсе килә, ләкин бик вакытта шул ярдәм миңа икенче яктан әйләнеп кайта. Белмим мин аны. Яхшылык беләме, начарлык беләме? Күбенче начарлык белән әйләнеп кайта. Ни икән һич яхшылык, яманлык булып чыга. Менә шу аны безнең бит инде халкыбызның шундый әйбәт мәкале име, булыймы? Каплап кына куя торган. Каплап кына куясы бит инде шуны, каплап кына куясы. Шуңа мин гомерем буенча шулай булыштым. Авыруларга инде, авылда мохтаҗларга инде, аннан соң авылда иң башта туганнарыма, чөнки Коръәндә язылган. Иң якын кешеләр. Иң башта син якыннарың кара, соңыннан тегендә. Чөнки синең ул сиңа савап булып кайтмаска мөмкин. Шуңа миңа инде күңелемә салынган, әби бабам, әти әниемнән салынган, чөнки минем бабай Габделхай Куддусов дигән аландаймы. Шул теге аш вакытта корбан чалганнан соң менә итне пешереп, шимеш белән йорт сайын таратып йөргән. Әзгенә булса да эшенә ит шулпасы кирсен дип. Шуңа минем нәселдән килгән шушындый инде. Минем әни әйтә иде, кызым, бигрәк юмарт син, ничек итеп яшәрсең икән син, нидә гомереңне ничек үткәрерсең дигән. Әлхәмдүлиллаһ. Аллаһка шөкер име. Әлхәмдүлиллаһ биргәннән фикер. Бу сорауның тагын бер икенче ягы да бар. Менә бит ничек диләр әле безнең халыкта тагын бер әйтем бар. Тавык симерсә, күкәй салудан туктый диләр име? Сезнең шикелле уңышлы эшмәкәрләр, үзләренең эше булган кешеләр, бай кешеләр дип әйтә безнең татар телендә дип әйтсәк, бай кешеләр җитәрлек. Ләкин хәйриячелек белән шөгыльләнүчеләр, якыннарына ярдәм итүчеләр алай күп түгел дип уйлыйм мин. Нәрсәдән икән бу? Мин анысын әйтә алмыйм. Менә ул мәкаль миңа һич кагылмый. Кагылмый, сезгә кагылмый. Миңа кагылмый, әлхәмдүлиллаһ, мин үз тирәмдәге туганнарым булсын ул, күрше-күләм булсын ул, авылдашларым булсын ул, мин һәр даим ярдәм итәргә әзер инде. Миңа шулай салынган күңелемдә, инде менә шушы мәкаль миңа кагыла күрмәсен. Мин шулай булсын. Андыйларда тора бара, бәлкем шуннан да ул бит үзең эшенә яшәү ул рәхәт түгелдер, ул име? Кызык түгел. Берәү әйткән бит, кешегә ярдәм итү миңа үземә рәхәт дигән. Ярдәм алучыга гына түгелме? Ярдәм итүченең үзенә дә рәхәтлек бирә. Беләсезме? Менә миңа бүләкне алуга караганда бүләкне бирү рәхәт. Менә сез дә шундыйлардан икәнсез, име? Менә миңа бүләк шулай инде. Сезгә тормышның ачысын тышысын күп киргә туры килә. Мин сезнең тапшыруга әзерләнгәндә дә, мен моңарчы да белә, ишетә белә дигән, теге
Чабаталы деп әйтмәсәң дә инде бер нәрсә сигенә чыгып киткән Казанга 8 классын тәмамлап име. Шуннан соң инде һөнәрле булам дигәндә пешеп, тәнегезнең яртысыннан артыгы тәнегез пешеп, кичкә аякка баскансыз име. 70% якын исән сау калгансыз Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән име. Шуннан соң инде үзегезнең эшегезне башлаганнан соң теге замананың кәттә җегетләре белән кемнең булырга тиеш бу байлык, кемнеке байлык бүлешкәндә дә үзегезнең өлешегезне үзегез яклый белгәнсез, име? Алар белән бер рәттән торып. Курыкмансыз дип әйтәм. Шуннан соң хәсрәт күргәнсез, бала хәсрәте тагын, име? Балагыз үзегез шикелле пешергә белүмчә инде, име? Менә шундый тормыш сынаулары үткәндә дә сынмау өчен хатын-кызга бигрәк тә нинди булырга кирәк икән тормышта? Мин инде Казанга Шабаталы булып, ул вакытта Шабатаны салган булган иде. Шабаталы булмагандыр инде. Аннан соң безнең татар халкы бик Шабатаны бик кимәгәндә ул. Сезонлыгына кигән булган. Сезонлыгына кигән. Хәзер менә бик ул бит бик әйбәт нәрсә бит ул Шабаты. Аяк сулый, әйбәт. Рәхәтләнеп. Мен инде әйткәнемчә мин телогрейка киеп, һәм ул заманда прощайка дигән нәрсә бар иде. Сез аны кимәгәнсездер. Иштә беләм. Әниләрдән иштә беләм прощайка. Менә без инде шул прощайка киеп монда Казанга килгән кеше инде без. Мин инде журналист булам дип Казанга килгән кеше, укыйм имеш. Әниләр йорт сала, мин аларга булышам, эшләп. Шундай изге ният белән чыгып киткән идем, әтиәнидән качып. Аларны мине янсварда октасы килгәнде. Мин бик әйбәт укыйдым. Алар көтмәгәннәр инде, 8 классны бетереп тәмамламыйча урта мәктәптән китәргә биме? Юк инде, 8. Безнең авылда юк иде. Урта мәктәп юк иде. Шуннан монда Казанга килдем дә инде. Мин монда Казан мине шул хәтле көтә дип уйладым. Мин бу Казан шул хәтле көтә инде миннән башка. Хыял бит инде ул, име? Хыял, миннән башка Казанда һич нәрсә булмас кебек иде инде. Казанга килдем дә, мин инде әйттем, алай икән. Әти әйтте, кызым, алай шулпасын эшеп кайтырсың син инде бар. Тормышны күргән кеше бит инде ул, име? Әти бит фронтта бик инде тормышны күргән кеше. Мин менә шулай итеп Казанда шушы хәзер ул Галиәсгар Камал театры музее, анда безнең ашчылар әзерләү мәктәбе иде. Хәзерге заманда мәктәп бетте. Хәзер андый мәктәп юк. Шул хәтле яхшы мәктәп булды. Һәм мин беренче яшемдә 22-23 яшемдә Россиянең мастер повары дип әйтгәндә шул дәрәҗәгә менеп җитә алдым. Әлхәмдүлиллаһ. Үзегезнең кешегез белән име? Үземнең кеше белән. Мин бер кеше булышмады. Миңа булышкан кеше булмады Казанда. Мен шулай телогрейка киеп йөрдем инде. То есть авыллык бу чиракта яхшы мәгънәсендә авыллык ярдәм итте. Менә шундый хәлдә сынмас өчен дип әйтәм инде мин. Чөнки хәсрәттә кеше бит сына күп чиракта. Мин үземә максат куйдым. Мин бай кеше булырга тиеш. Мин кешегә ялынып йөрергә тиеш түгел. Чөнки bir туганыбыз инде шуның кызына яңа пәлтә алганнан соң, миңа 16 яшь тулган инде. Миңа шул кызының иске пәлтәсен бирәсе булды. Һәм ул пәлтәне 2 генә көн киеп калдым. Аны пәлтә дип әйткән, бездә шулай әйтәләр инде. Шуннан соң 2 көннән соң шул абзыйның хатыны аны алып инде, ул пәлтәне җыеп куеп, минем телогрейкамны урынына элеп куйган иде. Бу миңа шул хәтле яхшы этәргеч булды. Мин нидә җитен комбинатында эшләдем. Җитен комбинатында эшләгәндә 3 сменада эшләдем. Беренчесен эшләдем, Газполитехникадан төнлә ятып торам да, төнлә сменада эшләдем. Мин әйтәм, эшләргә тиеш. Мин байырга тиеш. Мин байырга тиеш. Аннан соң ялкау кеше байый алмый. Урлап кына байый ала. Урлаган малның айның бәрәкәте юк. Һич юк бәрәкәте. Чыннан да ул бит хәзерге бигрәк тә хәзерге яшьләр дә инде һәркемнең дә бай буласы килә. Ул табигый хәл инде, минем әнисе кайтып әйтә торган булган кешеләрдән, яхшы тормышлы кешеләрдән күрәш. Әни, хәерче булганчы бай булсаң яхшырак икән дип. Шуның шикелле, хәерче булганчы бай булсаң яхшырак әлбәттә. Эшләмичә бай. Ләкин эшләмичә булмый, тырышмыйча булмый. Байрак булыр өчен күбрәк эшләргә дигән сүз инде. Шулай булмаган бая. Менә шулай да нәрсәдән икән ул? Сорауга яңадан кайтасым килә, чөнки без бүген кризис дибез, шуннан соң стресс дибез инде менә нидән җаваз эзләп психологларга чабабыз, шуннан дарулар эчкән булабыз.
Әлбәттә замана үзгәрде, сүз дә юк. Безнең заман, сезнең заман ул артарак калды дип әйтергә мөмкин. Әйне хәзер аның ритмы үзгәрде, тормышның яшәү рәвешен чабабыз, җигрәбез, бөтен нәрсәне чапкан килешкән эшләргә. Ләкин менә шушы вакытта менә шундый стрессларга бирелмәс өчен, сынмас өчен нишләргә тиеш кеше. Менә сез бит инде бу заманда да теге карап кына эскәмиядә, капка төбендәге эскәмиядә карап утыручы кеше генә түгел. Сез бүген дә кем әйтмешли уйнаучы эшмәкәр. Аллага шөкер. Сынмас өчен менә әйтәбез бит кризис дибәйме? Менә яшь кеше үзенең бизнесын ача. Бизнесын дип әйт, ишен ача дип әйтгәндәйме? Ул аны ача да шуннан ала башлый, кәттә машина, кәттә фатир име. Рәхәтне тирәк күрмәкче була. Ә минем гомерем буенча шулай булды. Мин башта менә безнең Путин да әйтә бит, подушка безопасности. Каракын. Менә безнең шулай безнең әни әйтә, кызым, акчаны менә 2 тәңкә булса, 1 тәңкәсен каракынга куй дип. Ул килергә микән каракын? Шушы бит инде, менә шушы инде, менә подушка безопасности шулай менә дип куям да, ул менә кризис. Ул бер 5 елдан 5 ел кабатланып тора. Аңлаган кешегә. Аңлаган кешегә. Әйе. Мин аннан соң әйбәт кенә шума гына үтеп китәм кризисны. Ләкин менә бу коронавирус дигән вирус дигән афәт килде. Бик авыр булды. Әлхәмдүлилләһи. Анысын да җиңеп чыктык. Менә калса, менә депрессия килгән чиракта күбрәк эшләргә кирәк. Ятып кына менә хай мин биттем дип менә минем нөлгә дип әйтим, нөлгә төшкән чакларым күп булды, әйме? Шуннан тезләнгәч басу авыр. Тезләнгәч басасың икән, тезләнгән чакларым күп булды. Тезләнәсең дә һәм уйлыйсың, ничек тагын аякка басасың миңа? Минем бит гаиләм, туганнарым. Аннан соң менә теге ничәнче еллар булды икән, бөтен туганнарым күбесе эшсез калды. Эшсез калды. 8нче елларда мин теге 8нче елда гаилә бизнесы дигән нәрсәдә җиңеп чыктым минем беренче урынны. Шунда минем санадылар 100 кешенең 50-се туганым булган икән. Менә шул туганнарга бит сүз әйтеп булмый. Алар белән авыр да җиңел дәйме? Авыр да җиңел дә. Тиргәшәгә шуңа күрә мин әйтәм инде, менә яңа эш башлаган кешегә сез ашыкмагыз, кәттә машинага. Машина алдым. Аны вакыты белән киләчәк, әйме? Әйе, машинаны алдым, икенче көн туза бар, аны бейс төшә башлый икенче көн. Менә шулай итеп эшләнде инде, Аллага шөкер. Сезнең турыда сөйләгәндә әйттек инде бик күп санлы китаплар автор дип әйттек, әйме? Монда килгән сезнең әсәрләрегезне халык җыгылып укый дип әйтү бу чакта бер тарттыру түгел. Чөнки менә сезнең урында утырган Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин үзе әйтте менә сөйләгәндә, әйме? Равил апаның романы басыла башлагач, халык дәррәү килеп безнең журналны укырга кереште. Һәм анда меңәрләгән тиражыбыз артты шул вакытта. Дәвамын сорый башладылар диде. Әлбәттә аңлыйм, ашчы бер нәрсә ул име, менә ашчы бар, язучы име, халык җыгылып укый торган язучы. Алар икесе китәлинкәдә, шикелле карап торганда име. Сире нәрсәдә шулай да, менә бу. Булган кешедән барда була дигән сүз мул, әллә ничек аның икенче төрле сире бармы? Назим әфәнде, ул булай ул име. Менә мин ашчы булып та име, минем язучылык минем күңелемнән китмәде. Мин гел яздым. Мин мәсәлән салфетка яза бит инде шунда нәрсә булса да менә күрәм дә име шунда язып куям. Мин язам да шунда бер капчыкка ата барам, әйме. Или кайтам да кич белән миңа мәсәлән кич белән кайтасың бит ничек күңелемә шунда яхшы инде. Менә шулай мин аны кагазга төшерә бардым барсында. Һәм мин менә бу Карчымыш хатирәсенең язылу тарихы да бер 20 еллар элек язылган китабы. Әйме? Кагазга төшерелгән. Кагазда мин печатли белмим, мин язарны беләм. Юк, анда минем юк, сәләтем юк. Шулай итеп менә мин аны бер китап чыкты бит инде. Исемен әйтеп тормыйм, мин язучыларга әйтәсем килми, ләкин ул китап минем җанымны айкады. Чөнки анда татар халкының тормышын белмәгән кеше язган ул китапны. Сез дә беләсез ул китапны, әйтмибез. Әйме, шуннан мин тукталып әйтәм. Бу китапны чыгарыйм әле мин. Шуның артыннан мин тормышны булай ул дип, әйме? Алай түгел булай ул дип. Татар халкы безнең ул белемле халык булган. Ул мәгърифәтле халык булган. Шулай бит инде, әйме. Без мәсәлән, мин мәсәлән бик үзем татар булуым белән әйтәм, горурланам. Шушы китапны туктамый әйтәм. Чыксын әле бу дип чыгарган идем. Әнекәем генә бит халык хатыкка нигә ябралды бу китапка. Күңеленә тиде кеше. Күңеленә тиде. Ул менә 5,000 дана чыккан ел. Ул китап инде битте буга инде. Шуңа аны теге Җәлил хәзрәт бар бит инде беләсез. Җәлил хәзрәт аны мин әле аларның имамнары каршында да чыгыш ясадым. Шушы китап белән. Шушы китапны миннән күпләп сатып алып,
Үзен бөтен районга таратты бөтенләй. Мин бик сөенәм, ул бит китапны язып кына язу гына түгел бит. Язу гына түгел, аны укырга кирәк. Синең менә кирпич хәдди китапларың том-том булып утыра икән, ни файда? Шулай. Ник язасаны? Бу турыда әлбәттә аерым сөйләшү кирәк булыр иде. Чөнки монда безнең шуннан да сезнең күп кырлы эшчәнлегегезнең бер ягын алдык бүген. Әдәбият турында аерым бер сөйләшергә кирәк. Сөйләшүбез азакына якынлашып килә, кызганычка каршы. Шуңа күрә Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Әйдәгез. Сезнең үзегезнең төп сыйфатыгыз? Кешене рәнҗетмәү. Мин юмартлык әйтеп мине кабатламый. Шулай. Иратлардагы сез югары бәяләй торган сыйфатлар. Булганлык, эшчәнлек. Хатын-кызлардагы? Анысы да шулай. Анысы әзрәк йомшаклык дип әйтим. Хатын-кыз хәйләкәр булырга тиеш. Дип уйлыйм. Сезнең иң зур җитешсезлегегез? Бөтен кешеләр шанам. Һәм бурыч какса бирәм дә миңа бер көндә кайтармый. Аллаһ Тәгалә үзе генә белә, әйме? Ничек кайтарасын, әйме? Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Бала үземнең балаларымның, гаиләмнең исән сау булу. Иң зур бәхет. Яраткан төсегез? Яшел, не бит. Күренеп тора, әйме? Яраткан язучыларыгыз? Марсель Галиев. Марсель Галиев, беләсең, ул нидән сүздән чигү-чигә. Яраткан ризыгыз арчы буларак? Арчы буларак. Беләсеңме? Менә әле генә миштән чыккан ипи. Шулай булсын, һәр вакытта да ризыклы булыгыз. Бәрәкәтле гомер насыйп булсын алга таба. Алга таба исәнлектә яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз. Бу дөньяда адам баласы аерым бер миссия, вазифа белән килә. Шул вазифаны дөрес итеп үтәү өчен бүгенге кунагыбыз эшмәкәр һәм танылган язучы Рәвилә ханым Шәйдуллина Мурат кебек көчле һәм кеше күңелле булырга кирәктер. Шундыйлардан булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.